Санитар чистарту айлыгы кысаларында район шәһәрдә кышка кергәнче урам ишегалларын чистарту, тәртипкә китерү эше дәвам итә. Санитар чистарту көннәрендә оешма предприятие, учреждениеләрдә хезмәт куючылар гомуми эшкә үз өлешләрен кертә. Узган җомгада коллективлар шәһәрнең үзәк өлешен тәртипкә китерде. Тулаем алганда Ленин, Комсомол урамнары, энергетик мәдәният сарае алды җыештырылды. Аларны тәртипкә китерүдә Совет, башкарма комитет, яшьләр эшләре, мәдәният идарәләре хезмәткәрләре тырышлык куйды. Санитар чистарту көннәрендә коелган яфраклар капчыкларга җыелып барыла, алар транспортка төяп озатыла. Аннан капчыкларны Горделинхоз ширкәте эшчеләре Шу полигонына илтә. Шәһәр урамнарыннан тыш оешмалар үзләренә билгеләнгән мәктәп һәм балалар бакчалары коллективлары мәктәп һәм бакча биләмәләрен тәртипкә китерә. Көннәр яхшы торганда шәһәребез чистарып калсын. Кышка чистарып керик. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.